Районыбыз халкы гырыф-гадәтләрне саклый да, аны сәнгати югарылыкта зәвыклы итеп күрсәтә дә белә. Икенче бөтен Россия Козмасы фестивалендә татар йорты экспозициясе татар халкының гырыф-гадәтләрен чагылдырган зур күргәзмә эшләде. Мин бүген шул кадәр шатмын биргә килүемә. Мин әлбәттә Мөслим ягында беренче тапкыр гына түгел, мин федераль Сабантуйда булган идем, шаккатып киткән идем. Мөслимнең уңганлыгына, булганлыгына, беләсезме, уңган да булырга мөмкин, булган да булырга мөмкин, гырыф-гадәтләреңне сакларга да мөмкин. Әмма дә ләкин аны зәвыклы итеп, сәнгати югарылыкта күрсәтә дә белергә кирәк. Күргәзмәдә районыбызның бер нигездә яшәүче 3 буын вәкилләре 50 елдан артык бергә яшәүче үрнәк гаиләләр белән танышырга мөмкин булды. 7 буын нәсел агачын төзүчеләр нәсел шәҗәрәләре турында горурланып сөйләде. Козмасы фестивалендә катнашуыбыз белән бик горурланабыз. Һәр кешегә дә күрсәтергә, горурланырдай әйберләребез бар безнең гаиләдән. Безнең гаиләнең менә шушындый бергә яшәүе, мактаулы бергә яшәүне бүләкләп, шушындый мактаулы грамота алдылар инде, мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләнделәр, әти белән әни. 300 еллык тарихы булган, 7 буын бабаларын белгән исламлар гаиләсе. Без инде менә хәзерге вакытта бер өйдә 3 буын яшибез. Әби бабайлардан килгән, әманәт булып килгән гырыф-гадәтләрне, юлларны сабыйларыбызга да өйрәтергә, җиткерергә тырышабыз. Әнием яклап, 7 буын әбиләр нәселе шәҗәрәсен тәкъдим итәм. Һәм күргәнегезчә шәҗәрәдә һәрбер буын аерым төс белән күрсәтелгән. Бу шәҗәрәне без берничә ел элек дәваниемнең әнисе чакта ул биргән мәгълүматлар, сүзләргә таянып ясаган идек. Күргәзмәгә мәгариф учреждениеләре, авыл җирлекләре, фермер хуҗалыклары зур әзерлек белән килгән. Биредә каз йоныннан, каз-үрдәк мамыгыннан ясалган эшләнмәләрне сатып алырга, каз итеннән пешерелгән ризыклардан авыз итәргә мөмкин иде. Бүгенге олы бәйрәмгә без үзебездә җитештерелгән үстерелгән казларны әзер продукция итеп алып килдек. Әмәкәй кышчылык фермасында Башировлар семья фермасы беләсез инде. Күпләп бройлер шибиләр үстерәләр һәм каз үстерәләр. Бүгенге көндә анда каз суюы бара һәм рәттән үзебездә эшкәртәбез казларны. Гырыф-гадәтләребезне яңадан барларга, сакларга һәм киләчәк буынга тапшырырга ярдәм итүче фестивальне Бөтендөнья татар конгрессы район хакимияте белән берлектә уздырды. Тантаналы чарада Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шәйхразиев катнашты. Без инде монда федераль авыл Сабантуй үткәргән вакытында барыбызда булдык. Халыктан да менә Мөслим районы нигезендә бөтен республиканың 44 муниципаль җирлекләрендә шушындый дәрәҗәдә рәхәтләнеп матур итеп яшәүләрен күрсәттек. Әле менә бүгенге көнгә кадәр дә безнең җитәкчеләр горурланып искә алалар һәм үзләренең рәхмәтләрен белдерәләр. Һәм шушы вакытта менә шундый нигез салгачты без инде сөйләштек һәм әйттек. Халыктан да Мөслим районында каз үстерүчеләр шундый күп, әйдәгез әле шуларның тәҗрибәләрен карап, без дә бергәләп менә шулай зур фестивальгә күчик дип узган ел беренче үткәргәнек, менә субханалла, быел икенче фестивальгә дә килеп җиттек. Оештыручыларның берсе, Ак Калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова фестивальгә 400-дән артык заявка килүен әйтте. Иң лаеклыларга дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. 26 бүләкнең 7-сен мөслимлеләр алды. Әнкәйләр теккән, мендәрләрдә, шәкәрләрдә, пәрдәләрдә безгә янстап тора иде. Әйемдә сиргә җиткәч, аила кырга кирәк булгач, әби бабайлардан калган насихат. Авылларлар, арказлар теләп безнең зур тормыш юлына бастыралар иде. Татар биту галәмдә кыйбасын сөйләгәндә дә ки аз юлы бездә. Biz geldik Müslüm җирлегенә Оренбург өлкәсеннән. Без Оренбургта яшиләр. Һәм дә инде Müslüm халкы шакка торгач. Беренчедән Müslüm үзе менә төзеклеге, чисталыгы, менә ничектер халкның уңганлыгы белән аерылып тора бөтен районнарга караганда. Шунысы иң беренче бу бит инде без килгәч күренеп тора. Без инде гаҗәпләнәбез шул бәләкәй генә Müslüm нинди тирән һәм инде нинди мәгънәле чараларны уздыру турында.
Әлбәттә, ул көнкүрештән башлана, кешеләрдән башлана. Без ничек матур итеп җылы каршы алганга шаккатабыз һәр вакыт. Без инде монда беренче тапкыр түгел. Ә инде менә шушы фестивальгә килгәндә, шунысы кызык. Гади гына каз, аның янында нинди генә төрле ничек дип әйтим, кешеләр яңгырап тора, гореф гадәтбез. Аны инде менә саклап калу өчен шушы менә конкурсны оештыручылар күп көч куйдылар. Я представляю Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики и хочу поблагодарить Всемирный конгресс татар и администрацию Муслимовского района за то, что пригласили на такое масштабное мероприятие, на фестиваль «Каз Унесе». Отдельно хочу отметить, что очень радует то, как жители данного района, экскурсоводы рассказывают с таким трепетом, с такой любовью о своем районе, о культуре. Отдельно спасибо большое за это. Күңелләргә рәхәтлек бирүче зур бәйрәмгә әверелде фестиваль. Кунаклар оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Киләсе елда әлеге чара тагын да зуррак масштабларда үткәрелер дип көтелә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.